Собор янына yüzlеген кіші жиылды. Нәқ 5 ел элек шушы күнні аның негіз ташы салынған еді. Һәм менә нинди булган шундый төгәллектә биеклеге 55 метр, 130 мең тонна авырлыктагы бина изгеләндерүгә әзер. Собор потрясающе красив. Собор искиткеч матур. Озак көттек бу вакыйганы. Православие динендәгеләр өчен чиркәүне торгызу бик мөһим. Я был здесь, когда еще первый камень закладывали. Мин монда беренче ташны салганда да булган идем. Гаҗәпләнү хисләре генә кичерәм. Дуга кылырга да күп кеше җыелды. Это радостное событие, его не передать. Безнең өчен моның нинди әһәмиятле булуын әйтеп бетерерлек түгел. Бу эш безнең күз алдында бик тиз башкарылды. Оныкларыма да сөйләрмен әле шушы көн турында. Төп чаралар чиркәүнең эчендә бара, халыкның күпчелеге урамнан күзәтә. 2 зур экраннан трансляция оештырылды. Изгеләндерү йоласы башлана. Аны Мәскәү һәм бөтен Россия патриархы Кирилл җитәкли. Ул шулай ук беренче литургияны үткәрде. Патриарх Рөстәм Миңнехановка, Минтимер Шәймиевкә һәм соборны торгызуга өлеш кертүчеләргә рәхмәт белдерде. И я бы хотел особенно подчеркнуть эту землю Татарстана. Татарстан җире турында аерым әйтәсем килә. Сез уртак булган рухи һәм мәдәни кыйммәтләрнең кешеләрне ничек берләштерә алуына үрнәк булып торасыз. Без бүген халык акчаларына төзелгән бөек храмда басып торабыз. Ул нәкъ халык шулай теләгәнгә төзелде дә. Татарстан җитәкчелегенең бу эшкә керткән өлеше бәяләп бетергесез. Сезнең хезмәт белән собор төзелде, алай гына да түгел. Православие һәм мөселман динендәгеләрнең кулга кул тотынып эшләү авылымы булдырылды. Собор ачылу уңаеннан Россия президенты Владимир Путин котлау юллый. Аны президентның Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров укыды. Сегодня забота о сбережении и воссоздании памятников национальной культуры. Бүген милли мәдәният һәйкәлләрен саклау һәм торгызу өстенлекле юнәлеш. Бу зур эш православие чиркәүнең дә, Россиядәге башка милләт һәм конфессия вәкилләренең дә теләктәшлеген таба. Берләшү нигезе булып тора. Казан Изге Ана иконасы соборы шуның ачык мисалы. Галим төзекләндерүче, руханилар, хәйриячеләр, волонтерлар ул бөтен ил белән торгызылды. Собор Казанның рухи үзәкләренең берсенә әйләнәчәгенә ышанам. Россия тарихында хәл иткеч әһәмияте булган изге икона табылган урын аерым көчкә ия. Собор барлык православие дөньясы өчен хош кылу урынына әйләнәчәк. Моңа шигем юк ди Федерация советы рәисе Валентина Матвиенко. Очень радостный и светлый день. Казан Татарстан өчен генә түгел, Россия өчен матур, якты көн. Республикада һәр вакыт ил тарихына күп гасырлык рухи мираска сакчыл караш булды. Бу көндәлек четерекле эш, анда барыгыз да катнаша һәм бу республикага үсеш алып килә. Соборны изгеләндерүнең Корбан бәйрәменә туры килүе дә символик мәгънәгә ия дип саныйм. Форсаттан файдаланып, илнең барлык мөселманнарын бәйрәм белән котлыйм. Казан Изге Ана иконасы соборы 18-19 гасырларда төзелә. 1932 елда җимерелгән. 2015 елда Рөстәм Миңнеханов соборны торгызу турындагы указга кул куйды. Это яркий пример восстановления исторической справедливости, наглядное воплощение проводимого в стране и республике курса на укрепление межрелигиозного и межнационального сотрудничества. Казанские образы Божьей Матери есть в каждой церкви, практически у всех верующих. По всему миру действуют храмы и монастыри в честь Казанской иконы Богородицы. Надеюсь, при поддержке федеральных властей, Московской патриархии, бизнеса нам удастся воссоздать весь исторический комплекс Казанского Богородицкого монастыря, вновь превратив его в центр всероссийского и международного паломничества. Соборны яңадан торгызу эшенә бөтен Россия һәм дөнья хәйриячеләре кушылды. Төрле дин һәм милләт вәкилләре, тарихчы, археолог, архитектор, төзүче, сәнгать белгечләре. Барлыгы 2 миллиард 700 миллион сум хәйрия акчалары һәм яңарыш фонды чыгымнары җәлеп ителә. Путь проложен, она по душе всему, как говорится, многонациональному, многоконфессиональному народу, и она себя оправдывает. Путь он простым никогда не был, но это светлый путь. По нему надо идти, несмотря какие тырны там или что бывает, когда совершаешь великие дела. У нас есть лозунг «Мы можем, без булдырабыз». Соборны торгызуда зур өлеш кертү өчен патриарх Кирилл Рөстәм Миңнехановны Сергий Радонежский беренче дәрәҗә ордены белән бүләкләде. Аксиос достоин. Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев Андрей Иконописец беренче дәрәҗә орденына лаек. Аксиос достоин.
Бүләкләр Яңарыш фонды башкарма директоры Татьяна Ларионова, Татнефть генераль директоры Наил Маганов, Таиф җәмгыятенең директорлар советы рәисе Альберт Шихабетдинов, Казан шәһәре башлыгының беренче урынбасары Денис Калинкин, Еврострой холдинг компаниясе генераль директоры Владимир Казиловка да тапшырылды. Тургызу барышында ең катлаулы эшләр Мәгарә гыйбадәтханәсендә була. 1 ел элек аны митрополит Феофан изгеләндергән иде. Бүген аның каберенә чәчәкләр салдылар. Собор Казан епархиясе һәм Татарстан метрополиясенең төп гыйбадәтханәләренең берсе булачак. Ул 2000 кеше сыйдырышлы. Бүгенге тантаналарны күпчелек урамнан зур экраннар аша күзәтсә, алга таба соборның ишекләре һәр дин тотучы өчен ачык булачак. Гөлназ Сайфетдинова, Рамзил Гарипов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.